Я бы очень хотел бы научиться кататься на лыжах. Кириллның йөзәсе футбол уйнарга да өйрәнәсе килә, әмма бу хыяллары әлегә чынга аша алмый. 9 яшьлек малайның йөрәге сәламәт түгел. Кириллның канында кислород бик аз, 80% кына. Это требует очень много физической активности, чтобы кататься. Авыр физик күнегүләре саса Кириллның тәне зәңгәрләнә башлый. Үскән сан йөрәгенең көче җитми. Аңа егылырга, бәрелергә ярамый. Операцияны ясагач, улыбызның хыяллары чынга ашыр дип ышанам. Улының диагнозы турында Регина йөкле чагында ук белгән. Беренче ике операцияны Кириллга 5 көнлек вакытында ясыйлар. 9 ел дәвамында аларның саны 6-га җитә. Хәзер малайның үз йөрәк клапаны урынына механик җайланма урнаштырырга кирәк. То есть мне металлическое сердце запихнут? Ну нет, не металлическое уж, Кирюш. Просто часть. Котлаулы операциягә Россия табиблары да Европада да алынмыйлар дигән исе. Бары тик Бостон профессоры Педро Дель Нида ярдәм күрсәтергә ризалашкан. На наш призыв о помощи откликнулся врач из Америки, который... Америка табибы ярдәм итәргә ышандырды. Ул бөтен дөньяга танылган. Йөрәге белән бәйле иң катлаулы диагнозы булган балаларны да коткара. Аларның клиникасында реанимация мөмкинлекләре дә көчле. Очень сильная реанимация. Уже в больнице звонили, когда вы уже приедете, уже пора. Надеюсь, это последняя операция. Операция 10 майга билгеләнгән, 27 миллион сумга төшә. Хәйрия фондлары белән бергә Кудрявцевлар 10 миллионын туплый алган инде. Тагын 17 миллион кирәк. Җыелган акчаны 2 апрельгә кадәр хастаханә счетына җибәрү зарур. Өлгермәгән очракта малай чиратта үз урынын югалта. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен банк реквизитлары экранда күрсәтелгән. Шулай ук акчаны SMS аша җибәреп була. Моның өчен 34-34 номерына югры сүзен язарга, буш ара калдырырга һәм күчерергә теләгән сумманы күрсәтергә кирәк. Бу хәйрия фондының счеты. Кирилл операция уңышлы үтеп исән-сау әйләнеп кайтасына ышана. Киләчәккә планнар кора. Когда я вырасту, я думаю, буду хорошим программистом. Лиана Бәхтиева, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.